Бездән бик ерак бер шәһәрдә бер бик ярлы карчык булган, ди. Бу карчыкның бер генә баласы булган. Болар шәһәрнең ярлылар тора торган бер читендә торалар икән. Карчыкның улы кечкенәдән җәядән ук атарга ярата торган булган. Унбиш-уналты яшьләренә җиткәч, бу егет кырларга чыгып, урманнарга барып, кош-кортлар алып кайта да, болар шуның белән көн итә икән. Бу шәһәрнең уртасында, патша сарайлары тирәсендә шактый зур бер күл булган икән. Көннәрдән бер көнне карчыкның улы кулына җәясен, угын алган да, иртүк торып, шул күл тирәсенә киткән. Берәр кош-корт очрамасмы, анда барган өчен мине асмаслар-кисмәсләр әле, дип уйлый икән бу. Бу шәһәр үзе бик зур шәһәр икән. Егет шәһәрнең уртасындагы күл янына барып җиткәнче, кояш та турыннан ук авыша башлаган, ди. Егет күл янына барып җитеп, җәясен җайлап утырган чагында, ни күзе белән күрсен, күл буендагы камышлар арасыннан бер энҗеле үрдәк пыр итеп очып чыккан. Егет моны атып төшергән. Үрдәкне алган да туп-туры патша сараена барып, рөхсәт сорап, патша янына кергән. Энҗеле үрдәкне патшага бүләк итеп биргән. Патша бу егеткә энҗеле үрдәк китергән өчен бик күп акча биреп чыгарган, ди. Патша сараендагы тегүчеләр бу энҗеле үрдәкнең каурыйларыннан, йоннарыннан патшага бик матур бер бүрек тегеп биргәннәр. Менә бер заманны патшаның якын вәзирләре теге карчыкның улыннан көнләшеп, үзара киңәшләшкәннәр дә патшага әйткәннәр. Эй, безнең зур, тирә-якта данлыклы патшабыз! Хәзер инде синең энҗеле үрдәктән бүрегең булды. Тагын энҗеле тәкәдән туның да булса, бигрәк тә яхшы булыр иде. Күрше патшалар арасында даның тагы да арттыр иде. Вәзирләрнең бу сүзләре патшага бик ягымлы тоелган. Энҗе тәкәне каян табарга икән соң? дип сораган ул. Вәзирләр патшага: "Әнә теге энҗеле үрдәкне китергән егет табып алып кайтырга тиеш", дигәннәр. Патша шул көнне үк теге карчыкның улын сараена чакыртып, "Син миңа энҗеле үрдәк табып китерә алган идең. Инде хәзер энҗеле тәкә дә табып китерергә тиешсең. Казнадан юлыңа җитәрлек акча ал да, бүген үк чыгып кит. Әгәр шул энҗеле тәкәне табып кайтмасаң, мин синең башыңны кистерермен, дигән. Егет патшадан бу сүзләрне ишеткәч, нишләргә дә белмичә аптырап анасы янына кайтып киткән. Анасы улының бик күңелсез генә кайтып керүен күреп, "Я, улым, нәрсә булды? Әллә авырыйсыңмы? Төсең битең агарган, иреңнәрең күгәргән. Әллә явыз патша синең кулыңнан килмәслек берәр эш куштымы? Әйт әле!" дигән. Егет патшаның нинди эш кушканын анасына әйтеп биргәч, анасы әйтә моңа: "Улым, бер дә кайгырма. Җир йөзе бик бай бит ул. Анда энҗеле тәкә генә түгел, әллә нинди кыйбәтле әйберләр дә бардыр әле. Җәең белән укларыңны кулыңа ал да юлга чык. Безгә боерганны булыр, дигән. Егет патша казнасыннан бирелгән акчага бер ат алып, юлына азыклар хәзерләп, җәя белән укларын ала да юлга чыгып китә. Ай бара, ел бара, бара торгач, караңгы бер урманга барып керә. Урман эчендә утырган бер кечкенә генә өйгә барып җитә. Өй эчендә ап-ак чәчле, тешләре төшеп беткән бөкре бер карчык утыра икән, ди. Килеп керү белән егет бу карчыктан исәнлек-саулык сорашкан да, башына төшкән эшне сөйләп биргән. Карчык: "Улым, бүген син миндә кунак бул. Син сораган нәрсәне мин белмим. Аны минем апам белсә белер. Иртәгә шуның янына барырсың, Ул моннан бик ерак түгел, дигән. Егет иртәгесен йокыдан торып, ашап эчкәч, карчыкка бик күп рәхмәтләр әйтеп, атына атланып юлга чыгып киткән. Теге карчык өйрәткән юл белән көн бара, төн бара бу. Бара торгач, барып җитә тузан туфраклы кап-кара кыр уртасында япа-ялгыз калган кеп-кечкенә генә бер өйгә. Атыннан төшеп, рөхсәт сорап, өйгә барып керә. Өй эчендә бөкрәеп беткән, ап-ак чәчле, бик ябык бер карчык утыра, ди. Егет карчыктан исәнлек-саулык сораша. Шуннан соң карчык егеткә әйтә. Улым, синең башыңа бик зур эш төшкәндер ахры. Югыйсә мондый ерак җиргә килеп чыкмас идең. Монда адәм баласы бик сирәк килә. Дөресен әйт, нинди эш төште? Кулымнан килсә, мин сиңа булышырмын, ди. Карчыктан мондый җылы сүзләр ишеткәч, егет иркен сулап әйтә. Дөрес, әби, башыма бик зур эш төште. Фәлән патша тора торган фәлән шәһәрнең читендәге бер йортта бик ярлы гына көн күреп торучы бер карчыкның улымын. Әни мине шул шәһәрнең байларына кер юып, аш пешереп тапкан азыклары белән үстерде. Үсеп җиткәч, мин патшага бер энҗеле үрдәк атып биргән идем. Хәзер ул, Син миңа каян булса да энҗеле тәкә табып китер, әгәр фәлән вакыты кадәр табып китермәсәң, башыңны кистерәчәкмен, диде. Шул энҗеле тәкәне эзләргә чыктым. Табып алып кайтмаса, патша башымны кистерәчәк. Эй, улым, бер дә кайгырма. Бүген син минем кунагым. Ашап эчкәч тә ятып йокла. Ял ит. Иртәгә иртүк торып китәрсең, теләгәнеңне табарсың. Шуннан соң бу егет әйбәтләп ашап эчә дә ятып йоклый. Иртә белән торып, ашап эчкәч, юлга хәзерләнә. Китәр алдыннан карчык әйтә моңа. Менә, улым, моннан ерак түгел бер җирдә минем бер апам бар. Аның җир-суы, урман-болыны киң, кош-кортлары, мал-туарлары бик күп. Сиңа кирәкле энҗеле тәкә шуның көтүләрендә булмый калмас. Егет карчыкка бик күп рәхмәтләр әйтеп, юлга чыгып китә. Көн бара, төн бара бу. Бара торгач, барып җитә ямь-яшел болынлыкка. Шул болында йөргән көтүләр янына барып, теге карчык өйрәтүе буенча бер энҗеле тәкәне тотып ала да, ат өстенә салып алып кайтып китә. Атна кайта, ай кайта бу. Бик күп заманнар үткәч, кайтып җитә үзе торган шәһәргә. Шәһәргә керү белән туп-туры патша сараена барып, теге энҗеле тәкәне патша әйткән көнгә алып кайтып тапшыра. Патша бу егеткә төрле-төрле бүләкләр биреп, өенә кайтып җибәрә. Егет анасы янына кайтып, аның белән бик яхшы гына итеп тора башлый. Патша энҗеле тәкә тиресеннән тун тектерә. Бу тун шул тирәдә бердәнбер тун булып, патша моның белән бик мактана. Тирә-ягындагы барлык патшаларны чакыра кунакка. Күрше патшалар таң калалар. Теге карчыкның улы аркасында патша шул тирәдә дан ала. Мәҗлескә карчыкның улын да чакыра. Мәҗлес бетеп, кунаклар таралу белән, патшаның вәзирләре үзара яшерен киңәш итәләр. Бу егетне юк итмәсәк, тора-бара патша аны бездән артык күрер, диләр. Патшага әйтәләр. Эй, безнең бөек, тирә-яктагы данлыклы патшабыз! Без бик яхшы беләбез, синең тирә-якта данлыгың бик зур, җирең-суың бик киң. Әйләнә-тирәдәге барлык патшалар сиңа бик түбәнчелек белән карыйлар, синнән куркалар. Синең данлыгыңны тагы да зурайтырга кирәк иде, диләр. Патша вәзирләреннән мондый мактау сүзләре ишетүенә бик шатланып, Ярый, ярый, бик яхшы. Тик менә минем данымны ничек итеп зурайтырга соң? дип сорый. Вәзирләр беравыздан патшага, Эй, безнең данлыклы патшабыз! Менә синең энҗеле үрдәктән бүрегең, Энҗеле тәкә тиресеннән тегелгән туның булды. Инде сиңа көнгә күренмәс салу көмеш кирәк. Шул да булса, тирә-як патшалары арасында синең даның тагын ун өлеш, 100 өлеш артачак, дигәннәр. Шуннан соң патша бик уйга калып вәзирләрдән: Ул нәрсә соң? Аны каян, кем табар? дип сораган ди. Вәзирләр: Эй, бөек патшабыз, аның нәрсә икәнен Табылгач кына белә алырсың. Аны теге карчыкның улы табып китерсә, китерә алыр. Башка кеше булдыра алмас, диләр. Патша бу көнгә күренмәс сылу көмеш белән бик кызыксынып, вәзирләр чыгып китү белән теге карчыкның улын чакыртып ала да әйтә. Син, батыр егет, миңа энҗеле тәкә, энҗеле үрдәк табып китердең. Әгәр син батыр булсаң, миңа тиз арада көнгә күренмәс сылу көмешне дә табып китер. Әйткән вакытка табып китермәсәң, башыңны кистерермен. Юлыңа кирәкле акчаны хәзер үк казнадан ал да чыгып кит. Егет, патшадан шул боерыкны ишеткәч, нишләргә дә белмичә, башын иеп кенә кайтып китте. Өенә кайтып, юлга хәзерләнә дә, анасы карчык белән саубуллашып, көнгә күренмәс сылу көмешне эзләргә чыгып китә. Атна китә, ай китә бу. Бара-бара теге беренче карчыкка барып җитә. Аның янына кереп, үзенең кайгысын сөйли. Теге карчык әйтә. Кайгырма, улым, син минем уртанчы апам янына бар. Кайгыңны сөйлә, ул сиңа ярдәм итәр. Шуннан соң егет бу карчык өендә бер көн ял итә дә, карчык өйрәтүе буенча аның уртанчы апасына китә. Бара-бара уртанчы апасына барып җитә. Уртанчы апасы бу егетне бик яхшылап каршы ала, ашата, эчертә. Егет моңа да үз кайгысын сөйләп бирә. Эй, улым, бер дә кайгырма. Энҗеле тәкәне тапкан җирдә син көнгә күренмәс сылу көмешне дә табарсың. Ул кыз, әнә шул энҗеле тәкәләр хуҗасы карчык, безнең иң карт, иң бай апабызның сараенда җиде кат капка, җиде кат ишек, җиде кат дивар, җиде кат түшәм, җиде кат түбә, җиде кат идән, җиде кат тәрәзә эчендә көнгә, айга күрсәтелмичә сулы көмеш булып утыра. Капка караучыларына кием-салым бирерсең, үгез алдындагы сөякне эт алдына, эт алдындагы печәнне үгез алдына салырсың. Капкалар, ишекләр ачылыр, кап-караңгы җиде төн уртасында көнгә күренмәс сылу көмешне алырсың да, юлга чыгарсың. Егет бик шатланып, карчыкка бик күп рәхмәтләр әйтеп, шул минутта ук юлга чыгып китә. Көн китә, төн китә, бара-бара җиде төн уртасында әлеге бай карчыкның сараена барып җитә. Капка караучыларына кием-салым биреп, Үгез алдындагы сөякне эт алдына, эт алдындагы печәнне үгез алдына алып салуы була, капкалар, ишекләр ачыла да китә. Егет сарай эченә кереп, көнгә күренмәс сулы көмешне күрү белән исеннән, акылыннан китә яза. Алай да үзен нык тотып, алай да үзен нык тотып, шул минут эчендә көнгә күренмәс сулы көмешне күтәреп алып чыга да, атына атланып, кызны үзе белән алып китә. Ярар, егет белән көнгә күренмәс сулы көмеш шулай бара торсыннар. Без карчыкка килик. Карчык иртә белән торып чыкса, сылу көмеш торган йортның ишекләре ачык, Кыздан җилләр искән. Караучылар өр-яңа киемнәрдән йөриләр, эт рәхәтләнеп сөяк кимерә, үгез мышный-мышный печән ашый. Капкалар, ишекләр ачык. Карчык ачуыннан нишләргә дә белмичә, чәчләрен йолкый-йолкый караучыларга ташлана. Караучылар: Сиңа ничә ел хезмәт итеп, син безгә яңа кием алып бирмәдең? Безне өр-яңадан киендерүчегә без Капкаларны, ишекләрне ачтык. Бездә гаеп юк. Гаеп синең үзеңдә. Шуннан соң карчык эт янына барып, аны кыздыра башлый. Эт телгә килеп, «Һу, һу, син шул хәтле байлыгың белән миңа ит кенә ашатып торасы урында сөяк тә кимертмәдең. Алдыма печән куйдың. Һу! Мин үземә сөяк салган кешегә өрергә кыймадым. Һу! Гаеп миндә түгел, синең үзеңдә. Һу! Шуннан соң карчык үгез янына барып, аны да сүгә башлый. Үгезнең карчык сүзенә исе дә китми. Мышный-мышный печән ашавы гына белә. Карчык ачуыннан нишләргә дә белмичә, уртанчы сеңлесенә китә, аңа әйтә. Минем сараемда көнгә күренмәс сылу көмеш барлыгын синнән башка беркем дә белми иде. Кемгә сөйләдең? Кем белән качырдың аны, әйт дөресен? Дип аны кыздыра башлый. Әмма сеңлесе дә аңа: "Кызма, кызма, апам. Синең шул хәтле җирең суың, мал туарың була торып, гомерең буена син миңа бер шырпы да бирмәдең. Ә менә ул егет миңа бүләкләр биреп, рәхмәтләр әйтеп китте. Көнгә күренмәс сылу көмешле дә булды. Синең белән алыш-бирешем юк, минем тирәмдә йөрмә. Сеңлесеннән шул сүзләрне ишеткәч, карчык нишләргә дә белмичә сараена кайтып китә. Егет көн күренмәс сылу көмеш белән үзләренең шәһәренә кайтып җитеп, патша сараена барып керәләр. Патша көнгә күренмәс сылу көмешне күрү белән исеннән акылыннан китә язып, кызга гашыйк була. Шуннан соң вәзирләрен чакыртып, үзенең сылу көмешкә өйләнәчәген әйтә. Моны ишетү белән сылу көмеш: "Юк, син миңа тиң түгел. Мин бер ярлы кеше кызы идем. Кечкенә чагымда мине бер бай карчык урлап алып китеп, айга-көнгә күрсәтмичә, шушы яшемә хәтле җиде капка, җиде кат дивар эчендә асрады. Бәхетемә каршы бу батыр егет килеп чыгып, мине шул явыз карчык кулыннан коткарды. Ул мине, мин аны яратам. Патша бу сүзләрне ишеткәч, яшьләрне тоткарлап тормады. Сөйлиләр, сылу белән егет, гаилә корып, матур гомер итәләр.